Дөрес җыр сайлаган очракта дөньядагы һәр төрле хәлләрне дә җиңеп була дигән бер танылган музыкант. Барыгызга да сәлам, сез Мәйдан телеканалында лаеклы хит тапшыруын карыйсыз. Бер сәгать дәвамында төрледән төрле күңел халәтенә туры килерлек җырлар тыңларбыз. Иң яхшылары өчен җан атарбыз һәм йолдызлар белән аралашырбыз. Сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров. Көзнең беренче айның яртысы узып та китте, ә ул арада лаеклы хит катнашучылары иң яхшысы булу өчен тырыша. Җырларның язмышын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаган композицияләр өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның өчен безнең телеканалның ВКонтактедагы рәсми төркеменә рәхим итегез. Бүген хит-парадта катнашучы башкаручылар белән гадәти булмаган темага сөйләшергә тәкъдим итәм. Ул да булса куркулар. Иманым Камил, сезнең арагызда да бийеклектән, бүҗәкләрдән яки ялгыз калудан куркучылар бардыр. Ә безнең хит-парадта катнашучы башкаручыларның күңелләрен нәрсә шомландыра ала икән? Без барысын да белештек һәм хәзер сезгә сөйләячәкбез. Ә аңа кадәр шәп бер мәгълүмат белән уртаклашам. Мәйдан телеканалы үз тамашачыларын чираттагы концертка чакыра. Музыкаль тәнәфес дип аталган тамашада бергәләп мәктәп елларын искә алырбыз. Бу көнне сез яраткан җырчылар бер сәхнәгә җыела. 6 октябрь Казанның Сәйдәш мәдәният үзәгендә очрашырбыз. Татарстанның ат казанган артисты Артур Минхажев үз куркулары турында сөйләргә яратмый булып чыкты. Шулай булмый ни, кайсы гына егетнең мин моннан яки тегеннән куркам дип сөйләп утырасы килсен инде. Әмма хит-парадның кагыйдәләре шундый, без юллаган сорауларга җавап бирү мәҗбүри. Шуңа да Артур Минхажев безгә бер генә булса да куркуын атады. Ул яшен, давыл, ягъни табигатьнең көйсез чакларыннан курка икән. Лаеклы хитта җырчы "Üzülüp сөймә мине" дип аталган җыры белән катнаша. Карыйбыз. Üzülüp söймә мине, üzülüp söймә инде, уйлап йөреп мине, ялгыз калма инде, яратмаулары сине, мөмкин түгел ул дидең, яулап алды шу сөю, минем йөрәкне дидең. Cevaplar bire almayman senin saf hislerinden, gazaplar gına kalmasın yakınlı yüreğinden. Üzülüp söймә мине, üzülüp söймә инде, уйлап йөреп мине, ялгыз калма инде. Söймә мине, üzülüp söймә инде, уйлап йөреп мине, ялгыз калма инде. Очратасың іздеймін, мин бит башканың ярым, ничә ел буе инде, мин бик яратам
Лилия Хайруллина бийеклектән һәм судан курка икән. Еш кына сәяхәт итүче һәм үзе дә чит илләргә турлар оештыручы җырчыдан мондый җавап ишеткәч, бераз гына аптырап калдык. Бийеклектән курыксам да, очкычта очарга яратам. Ял итәргә баргач, гадәттә диңгезгә кермим, су коенмыйм, артык исем китми. Бассейнда үземне тынычрак хис итәм дип уртаклашты җырчы. Лилия безнең хит-парадта «Җылыт» дип аталган җырына клибын тәкъдим итә. Көз айларында һәр кемнең дә күңелендә җылылык булсын дигән теләктә тапшыруны дәвам итәбез. Tәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкты, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт, җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт, җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт, җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт, җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт, җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт, җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Матур гадәт буенча бүген дә студиябызга кунаклар киләчәк һәм аларның берсе инде биредә. Каршы алыгыз җырчы, алып баручы, безнең хит-парадның катнашучысы Рифат Хөснияров. Рифат, сәлам. Исәннәрмесез, хөрмәтле тамашачылар. Рифат, син үзебездә күрүебезгә шатбыз, һәм инде без килгән һәр кешедән шулай сорыйбыз, аның нинди яңалыклары бар икән дип. Син ниләр эшләп йөрисең? Эшләр бик зур, җәй буе мин көч тупладым, җырлар эшләттем, хәзердә әле әзерлек бара.
Иске җырларны да яңартып бераз, менә быелны көз көне ала берсә ноябрьдә, 24 ноябрьдә минем концертым була, концерт дискотека була. Кайда икән минем соцшелтәрләремнән белеп була. Һәм менә шунда бик каты әзерлек бара, музыкантлар белән, афишалар буенча инде киләсе кунаклар белән. Менә гомумән сәнгатьтә быелга планнар бик зур, Аллага шөкер. Рифат, син безнең хит-парадта «Кавышырга кабат» дип аталган яңа җырың белән катнашасың һәм инде бу җырга шундый үзенчәлекле клип та төшергәнсез. Ул Санкт-Петербург шәһәрендә төшерелгән. Әйе. Һәм шуннан сорау туа, ни өчен нәкъ менә Санкт-Петербург һәм гомумән еш сәяхәт итәргә туры киләме сиңа? Бу шәхсән минем автобиографичный җыр. Минем январь айында менә дөнья шулай кызык туры килә бит ул, мин үземнең студент вакытларда яратып йөргән беренче мәхәббәтемне дип әйтсәк тә була, очраттым һәм менә безнең ниндидер шундый хисләр туды һәм минем шул ностальгия барлыкка килде. Һәм бу җыр әлбәттә генә шуның турында менә сразу миңа клип күз алдына килде һәм менә Питер. Именно менә Питерның атмосферасы, шушы ностальгиясы минем уйлавымча бу җырга бик туры килде. Чыннан да бик үзенчәлекле клип һәм җыр килеп чыккан, безнең тамашачылар да аны яратып кабул итте. Рифат, бүгенге тапшыруда без хит-парад катнашучылары белән аларның куркулары турында сөйләшәбез. Син дә бүлешеп кит әле, нәрсәдән курка икән Рифат Хөснияров? Бер зур курку бардыр дип уйлыйм миндә. Менә табигать биргән бөтен менә шушы потенциалны, миңа биргән потенциалны сәнгать ягыннанмы, ул башка яктанмы, менә шуны бөтенесен дә тормышка ашырып бетермәү, минем уйлавымча. Менә без сын эшләргә иде. Менә мен сын эшләргә иде дип менә вакытында, хәзер мин аеруча улай белергә бик игътибар итәм. Әле студент вакытларында алай бик игътибар итмәсәң дә, әле тормыш шундый озын кебек тоеладыр ул, беләсеңме, ул вакытта. Хәзер исә тормышның тәмен ныгырак татыйсың, аңлыйсың һәм һәрбер менә мөмкинлеккә эләктерергә тырышасың. Менә шулдыр дип уйлыйм миндә. Рифат, әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Сине үзебездә күрүебезгә шат булдык. Киләсе очрашуларга кадәр. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Мәйдан каналын карагыз. Минем җырыма шулай ук тавыш бирегез. Шуларını doğan көптән язмыш ayırğanğa Күпме көннәр үткән Сағындым, сусадым bir тамчы сөюгә Яратам, дип ничек дәшергә Үзгәртергә дә сын түгел үзебезгә Үзебездә әле үзгәрмәдек бергә Берни тормый кавышырга кабат безгә Берни тормый көзгеләр алдалыгыл Күзләр алдамый Елларга да карамый Кавышырга кабат безгә Берни тормый Безгә берни тормый Кавышырга кабат безгә Үзебездә әле үзгәрмәдек бердә
Берни тормый Кавышырға қабат Безге берни тормый Безгелер алдамый гел Күзлер алдамый Елларға да қарамый Кавышырға қабат Безге берни тормый Хиш берни Безге берни тормый Кавышырға қабат Безге тормый Хиш берни Безге берни тормый Кавышырға қабат Безге Хиш берни Безге берни тормый Кавышырға қабат Безге Хиш берни Безге берни тормый Кавышырға қабат Безге Иң яратмаган һәм курыккан әйберем кытыклау, миңа хәтта тиеп тә булмый дип үз куркуы белән уртаклашты Дилә Нигъмәтуллина. Җырчы әйтүенчә, бу электән үк килә икән. Кечкенә чагында да Дилә Нигъмәтуллина кытыклауга түзә алмаган. Миңа кагылырга маташкан кешеләрдән кача идем. Аннары алар белән дус булмадым дип сөйләде ул. Карагыз аны, Диләне куркытырга теләмәсәгез, кытыклый күрмәгез үзен. Безнең хит-парадта ул онытмагыз дип моңлануын дәвам итә. Сагыну, сагыш, шиксез мәхәббәт хисләрен сыйдырган җырны бергәләп тыңлыйк. Бәхет вәгъдә итеп тагын язымыш, чакырасын ерак сәфәрләргә. Каршыга ачы җилләр исә дә, рәхәт кайтуы туган җирләргә. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Бер сүз әйтмә күңеле тулган чагым, калдырып китәмен тагын сезне. Изге үйтек, изге ният белән, дусларымыз атыр өчен мине. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Сезнең җылы караш, сезнең елмаю, китмәс инде күз алларымнан. Тагын да әйләнеп кайтырмын бормалы язмышның юлларыннан. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз
Винарис ил егет ялгызлыктан курка икән. Аңа һәрвакыт кем беләндер аралашырга, сөйләшергә, элемтәдә булырга кирәк икән. Сөйләшми торсам, кәефем төшә, үземне начар хис итә башлыйм. Миңа аралашу кирәк. Шуңа да иң курыкканым ялгыз калу. Мин озак вакыт сыналдым, ялгыз булдым. Хәзер инде янымда Лилия бар дип уртаклашты Винарис. Башкаручы безнең хит-парадта Юләр чаклар дип аталган җыры белән катнаша. Карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Şarkılar yaşadık, gülerdik. Eyde utka kırdıyseler, utkada kıraydık. Apalı yaşlı yıllarla geriye aksaydı. Yaşaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Şaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Uzanı gitken iken yaşlı görmüşe de kalganımı. Şul yaşlılıkların irdesinden nişlep iken kalmadım. Akan yaşlı yıllarla geriye aksaydı. Yaşaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Akan yaşlı yıllarla geriye aksaydı. Yaşaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Güler şaklar, nişir kaydım yaşlığıma uzanılı yıllarına. Ko'ngilga uyilib qolgan unutulmas yillarida. Oqqan yaşlı yıllarla geriye aksaydı. Yaşaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Akan yaşlı yıllarla geriye aksaydı. Yaşaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Şaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Yaşaklar, güler şaklar, eğlenip oytsaydı. Eğlenip oytsaydı. Eğlenip oytsaydı. Yaşaklar.
Әни буларак куркулар бар инде. Һәр әни гомер буе балалары өчен гел борчылып яши. Бу үзгәртеп булмый торган әйбер. Зорланып әйтмим, дип уртаклашты Татарин Барин дип җырлаучы Алсу Абелханова. Татарстанның ат казынган артистының иң зур куркуы ялгыз калу. Ә көн күрештә ул ябык һәм кичкенә урыннарда озак тора алмый икән. Алсу Абелханова Татарин Барин клибы белән безнең хит-парадта инде берничә ай катнаша. Әйдәгез игътибарны тагын бер кат экраннарга юнәлтик әле. Кердең хыялыма, тиңләдем ярыма, ничекләр синсез яшәргә. Биектән күзлисең, йолдызлар чүплисең, вакыттыр җиргә төшәргә. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа. Табын, ош пычмаклы кайнар чайын. Килеши янарыма, күмәм назларыма, тап син кавышуның жайын. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган жаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыма? Мой татарский парень, сөю тулган жаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыма? Лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Студиябезгә чираттагы кунакларыбыз да килеп җитте. Каршы алыгыз, җырлы гаилә, безнең телеканалның якын дуслары Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова. Исәнмесез? Исәнмесез, барлык Мәйдан телеканалын караучыларга ялкынлы кайнар сәлам. Илназ һәм Гүзәл, бик шатбыз сезне үзебездә күрергә һәм Бездә. Җырчылар турында аларның үзләреннән дә дөресрәк һәм яхшырак сөйләүче булмас. Сездән дә соңгы яңалыкларыгызны беләсе килә. Ниләр эшләп йөрисез? Иҗатта, шәхси тормышта, гаиләдә нинди яңалыкларыгыз бар? Яңалыклар бу араларда хайран бихисап булды дисәк тә дөрес булыр. Әле менә күптән түгел генә шулай иттереп теге хәзер бит инде мода артыннан куу дисәм дә шикелле булыр инде. Диңгезгә бармасаң, димәк син ял итмәгәнсең дигән Сездән күренә. Шуңа күрә без дә быел үзебезнең теге галочкабызны диңгез ярларына барып куеп кайттык, Аллаһка шөкер. Балаларның күңелен күреп, алар өчен бит инде яшибез дигәндәй, аларны диңгез һавасын сулатып, сәламәтләндереп киләсе шушы яңа концерт сезонына. Алар өчен дигән булып, үзебез барып кайттык. Яңа уку сезонына көч туплап кайттык. Аллаһка шөкер. Һәм инде менә балалар турында үзегез дә әйтеп киттегез. Сезне инде шуннан да шундый 3 малай тәрбияләүче, әле әти-әни буларак та беләбез без, матур гаилә буларак та. Менә шундый сорау, сезнең гаиләдә балаларны тәрбияләү кемгә күбрәк төшә? Һәм инде менә яңа уку елы башланып китте. Әле теге режимга кирип китә алдыгызмы? Миңа калса, сезнең гаиләдә теге тормыш син кирәк җырындагы кебек күңелле бара алаймы? Ул көндә менә шулай бик күңелле башланып китә. Ул көндә иртән 7нче яртта, 7ләрдә һәм кичке шушы 10, 11, 12дә була кай вакыт, шунда хәле син кирәк дигән җырдагы шикелле бик күңелле бара ул. Нәре башлана минем 3нче смена.
утуклау. Сен шығып кетесің деп тұрам. Посуда жуу, утуклау, жиыштыру. Үш баладан соң бит әле ул һәрберсен бит әле. Киемнәрен дә барларга кирәк. Күбрәк тәрбия ягынан минем өстәдер инде дәресләрдә шики мен шул. Бөтенебезне тәрбиялебез инде. Ансы шулай. Аныкы да, минеке дә, әби бабаларныкы да. Мен шул мәктәптә эшләгәч күбрәк балалар белән күбрәк мин алар белән вакытны уздырам, чөнки түгәрәкләрен дә, теге расписание ягыннан да мин төгәлрәк беләм кайчан ничәдә кемнең чыкканын. Аннан соң син мәктәптә каласың, өйгә кайталар, аннары калганын мин үткәрәм бит. Әйе. Икебезгә дә җитә инде, җитәрлек эш, җитәрлек әлбәттә сәнгать мәктәбе дә бар, түгәрәкләр дә бар, спорт дигәне дә бар. Вообще бик күңелле расписаниегә кирип маташабыз. Әле менә бака шушы әле погода да бик яхшы бит. Әбиләр чуагы булу сәбәпле балаларны бик укыйсы килми. Җәйге каникуллардан соң шуңа әкренеп кенә инде кирип маташабыз коллега. Һәм инде сез 6 октябрь көнне Мәйдан телеканалы оештырган музыкаль тәнәфес концертында катнашачаксыз. Бу тамашага әзерлек ничегрәк, тамашачыларга сездән нәрсә көтәргә? Бездән дөресен әйткәндә, бездән инде матур чыгыш көтәргә, Алла берсә, һәм инде барлык шушы укытучылар көненә багышланган көн буларак, шушы профессиональ бәйрәмнәр белән котлап, без инде матур җырларыбызны башкарачакбыз. Ничек дип әйтик инде, әзерлек ничек була? Без инде рекламада күргәннәрдер инде, Мәйдан телеканалының рекламасында теге бик актив гына, матур гына әйттереп, шушы теге рекламаны ролигын ясадык. Шуңа күрә әйтергә кирәк, безнең инде чыгышыбыз да, шушында катнашкан артистлар да теге дулкынлану белән һәр вакыт Мәйдан телеканалының концертлары бик күңелле уза һәм бик жанлы уза. Югары сыйфатлы була һәм килгән тамашачы һәр вакыт та шундый җылы мөнәсәбәтле була. Шундый рәхәт энергетика алып кайтасың. Шуңа күрә Мәйдан каналы оештырган концертларына килмичә калмагыз диясе килә. Мәйдан телеканалын һәр вакыт карап барыгыз җәмәгать. Килүегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде 6 октябрь көнне музыкаль тәнәфес концертында очрашканга кадәр. Яхшы. Рәхмәт. Көтеп калабыз. Чын булса гомергә бер була, син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадай син кирәк миңа. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел. Мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда. Син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк,
Хит-парадта «Йылмай» дип җырлаучы Гөлназ Салахова бийеклектән курка икән. Әмма бик тиздән башкаручы бу куркуыннан котылыр ахыры. Ел сайын туган көнемә биеклеккә менү белән бәйле бүләк ясыйлар. Вертолетта очтым, һава шарында күтәрелдем, быел парашюттан сикерербезме икән инде дип куркып көтеп торам дип уртаклашты башкаручы безнең белән. Миңа калса, үз куркуларыңа каршы бару, алар белән көрәшү кызыклы тәҗрибә. Шулай булгач, парашюттан сикерергә тәкъдим итсәләр, каршы килмә Гөлназ. Тылсымға тиңләдем дә ул хисләрне, бергә үткән айлы кичләрне. Нишәдек соң ярсу күңелне, бәйли дә куя ул безне. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сызымә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сызымә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Очып бергә хыялның күкләренә, төшенеп сөю серләренә. Языклар куй кисемнәрне, рәхәбәтнең күперенә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сызымә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сызымә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Күренми торган җепләр белән әйдә, бәйләп куябыз йөрәкләрне. Якты булган йолдызларга әйтербез соң теләкләрне. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сызымә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сызымә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Юлия Гарифуллина кайчандыр самолетта очарга курыккан, әмма вакыт узу белән бу куркуын җиңә алган. Чит илдә яшәгәч, очкычта еш очарга туры килә. Башта бик курка идем, аннары өйрәндем, башка юл юк иде. Үз куркуларыңа каршы барырга кирәк диюләре дөрес инде дип уртаклашты башкаручы безнең белән. Юлияның тагын бер фобиясе бар, күпчелек кызлар кебек үк, ул үрмәкүчләрдән бик тә курка. Башкаручы лаеклы хитта «Туган яклы чагым» дип аталган җырына клип тәкъдим итә. Матур һәм мәгънәле җырны бергәләп тыңлыйк. Уйларда сине туган як, җырларда сине туган як. Төшләргә керәсең, хисләргә төшәсең, туган яклы балачак. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый саклана.
Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңеледә. Күңелдә син һәр вакыт, йөрәктә син һәр вакыт. Ширемендә йөгреп, бәхетләргә күмелеп, үстем сине яратып. Туган яклы чагым, онытылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Туган яклы чагым, онытылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Бик кадерле туган як, төп нигезле туган як. Шишмәле юлларың, болыннар кырларың, ни бар синнән якынрак. Туган яклы чагым, онытылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Туган яклы чагым, онытылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Быел Башкортстанда түбә яптык, шунда бийеклектән курыкканымны тагын бер кат аңладым. Гел йыгылып төшәрмен кебек тоелды, дип уртаклашты Ризат Рамазанов. Әмма адәм баласы бар нәрсәгә дә күнегә диләр бит. Шуңа Ризат та түбәдә беренче көнне куркыбрак кына эшләсә дә, аннары күнеккән. Бу мисалда без тагын бер кат аңлыйбыз, үз куркуларыңның күзенә туры карап, каршы барырга кирәк. Рамазановлар безнең хит-парадта бер мизгел җырына төшерелгән клип белән катнаша. Үзенчәлекле темага җыр, үзәкне үзәрлек клип. Ни булды тидеме як күзләр, ни кинәт суынды аралар. Төннәрен мендәргә капланып, әти дип үкседе балалар. Никахлы парларның бәхетен никятлар кайырып алалар. Әтисе, әнисе бар килеш, сабыйлар ник ятим калалар. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эшендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эшендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Йөрәктән йөрәккә юлларны тиз генә оныту икеле, башканың
шикелле. Күңелнең ярасы капланыр, акланыр сәбәпләр табылса, кирегә сукмаклар булмас бит, сөюнең бикләре ябылса. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Ни булды тидеме ят күзләр, ни кинәт суынды аралар, төннәрен мендәргә капланып, әти дип үкседе балалар. Никахлы парларның бәхетен, никятлар кайырып алалар. Әтисе, әнисе бар килеш, сабыйлар ник ятим калалар. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Иң матур җырларны һәм сыйфатлы клипларны барлаучы лаеклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Ул арада безнең студиябезгә чираттагы кунагыбыз да килеп җитте. Каршы алыгыз популяр җырчы, Мәйдан телеканалының якын дусты Зәринә Хәсәншина үзе бүген безнең студиядә. Зәринә, сәлам. Сәлам Илгиз, сәлам хөрмәтле тамашачылар, Мәйдан каналын караучы дуслар. Зәринә, менә син һәрвакыт хәрәкәттә, бер карыйсың синең социаль челтәрләрдә, син әле Казанда, аннары берничә сәгатьтән инде Татарстанның башка почмагында булырга мөмкинсең. Менә хәзер яңа сезон башланып китте. Чыгышларың шулай ук күп булачакмы? Нинди проектларда күрә алачакбыз сине? Гомумән, җәй көне әлбәттә инде безнең менә мондый чыгышлар дип әйтик, мәҗлесләр алар әлбәттә күбрәк була, чөнки җәйне инде теге урысча әйткәндә сезон дип әйтәләр. Ул көзгә кергәч берникадәр әз генә кеше бит әле эшкә кирип киткән кебек ул, шулай бит без инде көндә эшкә бармасак та барыр, бездә әле ниндидер әзрәк кенә турымызга баса башлыйбыз дигәндәй. Ләкин аңа карамастан быелны бик күп концертлар, солянкалар һәм инде әлбәттә мин үз концертларым белән дә чыкмакчы шушы елда. Алла бирсә барсы да килеп чыгар дип уйлыйм, бик күп проектларда күрерсез дип уйлыйм. Әлбәттә әле сезнең Мәйдан каналы концертларында да мин чыгыш ясыячакмын, Алла бирсә. Зәринә, мин синең иҗатың белән таныш кеше буларак шуны әйтә алам, синең җырларның сүзләрендә аеруча мәгънә бар. Син җырларда сүзгә игътибар итәсеңме, музыкагамы, әллә инде икесе дә алар шулай туры килергә тиешме? Ничек сайлыйсың җырларны? Бу сорауны миңа бик еш бирәләр, һәм мин дөресен генә әйткәндә икесенә дә игътибар итәм. Миңа сүзләр дә мөһим, сүзләрнең мәгънәсе дә мөһим, һәм әлбәттә көйсез дә теге берничек тә теге сүзләр генә яхшы дип көенә игътибар итмичә дә булмый. Чөнки хәзерге заманда барыбер дә ки тамашачы, күп тамашачы көйгә игътибар итә, аның ясалган аранжировкасына карый. Шулай бит, шуңа күрә һәрберсендә менә теге тәңгәл китереп, икесендә бер тирәдә алып барырга тырышам. Сүзләре дә мөһим, көйе дә мөһим минем өчен. Һәм инде Зәринә, син 6 октябрь көнне Мәйдан телеканалы оештырган музыкаль тәнәфес концертында чыгыш ясаячаксың. Менә бу концертта нинди җырың белән чыгыш ясыйсың?
Менә әле уйларга кирәк, Алла бирсә, безнең әле анда бит дуэт та көтелә Илназар белән. Үземнең җырларыма килгәндә, миңа калса иң яхшысын сайлап алырмын дип уйлыйм. Халыкка ошаганын, халык белгәнен һәм матур чыгыш көтелер дигән өметтә калам үземдә. Шунсын да әйтәсем килә, Илгиз, әле бит анда миннән кала тагын бик күп артистлар була, шулай бит һәрвакыт мәйдан каналы концертлары алар ничектер үзенең составы белән дә аерылып тора, алар ничектер тематикасы белән дә аерылып тора һәм бу 6 октябрьдә узачак концертта ул ничектер ниндидер аерым бер тематикада укытучылар көне белән дә бәйләнгән бит, шулай бит ялгышмасам. Һәм инде без үзебезнең ниндидер бер үзенчәлекле өлешебезне кертербез дип уйлыйм. 6 октябрь барыгызны да көтеп калабыз. Зарина, килүең өчен бик зур рәхмәт, әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Сиңа инде Безгә уңышлар рәхмәт. телибез һәм музыкаль тәнәфес концертында очрашканча. Менә шулай, 1 сәгать вакыт узып та китте, дуслар. Шушы урында бүгенгә лайыклы хит тапшыруын тәмамлап торыйк. Мин үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирү мөмкинлеге турында искәртәм. Моның өчен Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркеменә рәхим итегез. Сезнең белән мин Илгиз Шәкуров булдым. Төгәл бер атнадан очрашырбыз. Сау булыгыз.